Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле телевизор караучы дуслар. Мин, Алия Ганиева, сезне яшьлек тавышы тапшыруында сәламләргә шатмын. Матур клиплар карап, әлеге мизгелне бергә үткәрербез дип ышанып калам. Башлыйбыз. Бу атнада яшьлек тавышы хит-парадын Илшат исемле егет ачып җибәрә. Әлеге исем шатлыкны, гомумән ил шатлыгын аңлата. Исеменә күрә җисеме. Шуңа күрә аның клибын шатланып каршы алыгыз. 11нче баскычта Илшат Хамадиев. Алмаз. Uzun sözün kıskası. Böyle. Bir нәрсе ол. Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл итәбез. Барып кайтам. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Аралар üzülгән, ümitlәр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең üzülгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Җәй айларын зарыгып көттек. Килеп җитә, Аллага шөкер. Ә менә киләсе җырчы егетнең клибын караганда, кышын да, көзен дә, язын да җәй иде. 10нчы баскычта бүген Эльвир Габдуллин.
Ошып базары бір көз жетші бет, әлі ялтап қайтамыз біз біткештен ауылды. Нендей жол йортуыңды ол? Оғылда іш біткені? Яра, оларыса балыққа кеттім. Şaklarda unutabız hislerini İkimiz iki puşmakta uzdırabız kişilerini Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüylerde İşemiz arada uyutuman Tatlı balda başı gibi kaynar şey Salkın sıman Şunday matur aylık işler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Siyulerde Яшик узмасын ялгыз кишилер булсын бары араларда сөюле кайнар киселер шундай матур айлы кишлер бирге йолдыз санарлык юк калмасын гомерлер сөюлерде Рима Сафиуллинаның клипларына игътибар итсәгез, ул гел матур киемнәр кие. Бу атнада аның клибы 9-нчы урында булса, аңа киеп йөргән киемнәре өчен гел 1-нче урын биреп була. Каршы алыгыз, Рима Сафиуллина.
матур клиплар карап, матур җырлар тыңларга барыбыз да яратабыз. Аллага шөкер, ТМТV каналында әлеге ике әйбер гел бергә атлый. Алга таба шулай ук матур клибы белән Эдуарда Магдеева. Бер кеше җырлаганда шәп, ә менә ике кеше бергә җырласа искиткеч. Шуңа күрә озакка сузмыйча сүзне матур гаиләгә тапшырам. Алар бу атнада 7нче урында. Каршы алыгыз Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Дусларым, ТМТV каналыннан аерылмагыз һәм безнең социаль челтәрләргә язылыгыз. ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре тәүлегенә 24 сәгать эшләп килә. Бөтен яңалыкларны иң беренчеләрдән булып беләчәксез. Ә алга таба Элина Нишева дәвам итә. За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Тешем сызлый. Әвезнең тешләр сызламый. Алдын тикшертеп торабыз. Хәзер монда консультация, 3D сурәт һәм компьютер томографиясы нибары 2000 сум. Тешләрне профессиональ чистарту 3800, Корея имплантысы 20,000 сумнан. Алдын клиникта заманча инструментлар, материаллар, диагностика һәм давалауның югары стандартлары. Тулырак 562-07-08. Каршы йогынтысы булуы мөмкин. Табиб белән киңәшләшегез. Илнур Юламановның клипларын яратып карасагыз, хәзер якынрак килеп утырсагыз була. Кызыклы клиплар бүләк итәргә яратучы Илнур бу атнада 5нче баскычта. Җырым белән кайнар исем, таулар җимергә әзер мин. Кен вакытта. Ләммәсәң дә мине оныталмассың, мине оныталмассың. Бу елның май айы бик үзенчәлекле булды. Бөтен халык кояш һәм җылылык көткән вакытта кайбер районнарга яңгыр һәм кар бүләк итте ул. Шуңа да карамастан, кәефләрегез артык төшмәгәндер дип ышанып калам. Каршы алыгыз 4нче баскычта Валерий Назаров. Яшәүләргә терәк икән, әти йөрәгене.
Беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Нәрсә генә дисәгез дә, ярышта беренче эшлеккә эләксәң, рәхәт инде ул. Чираттагы егет шулай ук шатланып утыра дип өметләнәм. Каршы алыгыз. 3нче баскычта Илдар Идиатуллин. Икенче баскычта сезне үзенчәлекле җырчы көтә. Ул безнең хит-парадка күптән түгел генә керсә дә, өске урыннарга әкрен генә аяк атлый башлады. Аны икенче урын белән котлап, алга таба бары тик зур уңышлар телибез. Каршы алыгыз, Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Сезләргә сәлам бирик дусларга, хәерле юл теләп калыйк, күзем киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Җиңүчене игълан итер алдыннан барлык клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкалмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык.
Ысытмады, сылытмады, икі йөрәк арасын. Жаннардағы сағышларны бәхет нұрлы капласын. Йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Төшермикче күңелләрне, яшингел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Хөрмәтле ТМТV каналын караучы дуслар, каршы алыгыз. Бу атнада яшьлек тавышы тапшырында җиңү яулаган шибәр Лилия Мазитова. Лилияны чын күңелдән котлап, клибын карап үтик. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә, каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Шуның белән бүгенгә тәмам. Мин Алия Ганиева сезнең белән саубулашам. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Театр, концертларга йөрегез һәм бары тик матур яшәгез. Сау булыгыз. Пока-пока.
За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста.